Рәсәйдә октябрьдың һәр 3-нче якшәмбеһе Атайдар көне билдәләнә. Быел байрам 20 октябрьгә туры килә. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Республика Атайдар Совет рәисе Сантимир Баязитов. Сантимир Биктимирович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Атайдар көнен билдәләй башлауга быел 3-нче ел нинди үзгәрешләр күзәтелә? Атай абруйы саралары ыңгай һөҗүмтә бирәме? Гомумән әйтеп китәргә кирәк, безнең дәүләт кимәлендә Атайдар көне билдәләнде. Һез әйтеп киттегез, 3-нче ел без билдәләп үтәсәкбез дип. Ысын мәгънәһендә Атайдарның абруйы гына түгел, уның кәрәклеге, уның исеме, гомумән аның bizning дөньяла уның булуының мәртәбәһен күтәрү өчен билдәләнгән дип уйлыйм мин бу байрамды. Гомумән безнең үзгәрешләр буласак, менә һуңгы 3 елда гына, һез беләсегез, безнең Башкортстан Республикасында беренчеләрдән булып Рәсәйдә Атай даны медалы булдырылды. Ул һәр вакытта Атайдар байрамы алдыннан ул безнең иң шундай абруйлы Атайдарга бирелә. Ямагат палатасы бит инде уны булдырды. Һәм быелгы елда ла шулай ук сара үтте. Мен уйлыйм, менә бу саралар улар бөтәһе тик Атайдарга багышланган, чөнки уларның исемен, уларның абруен күтәрү буенча. Һәм шулай ук тагын әйтеп китерне, безнең Башкортстанда без Рәсәй кимәлендә әлеге бүгенге көндә әйтеп китәйек, төрле хугыштарда катнашкан, төрле шундай үзләрен үстергән, тәрбияләп үстергән бөек улдарын дип әйтәм мин, чөнки герой улдарын. Менә ошо Атайдарга Рәсәй кимәленә уларга Солдат Атай дигән медаль бирелә. Күптән түгел генә безнең менә 2 көнлек Мәскәүдә безнең Башкортстандан ошо Рәсәй герое Борис Дудко атаһы Александр Дудкога ошо Рәсәй кимәленнән безнең Дәүләт Думаһы итәкчесе урынбасары Анна Кузнецова ошо медальды тапшырды. Һәм гомумән даими рәвештә улар менә Мәскәүгә бардылар. Мин дә уларны бергә бардым ошо Мәскәүгә һәм менә шундай медаль улар алдылар. Һәм гомумән ошо Атайдарга булган караш үзгәрде дип әйтәм. Һәм әлбәттә шулай Атайдар да үзләренә булган ошо бурысты лаеклы үткәрәләр дип уйлыйм. Димәк, ыңгай һөҗүмтә бар. Ыңгай һөҗүмтә бар. Атайдар Советы оешмаһы Атай абруен күтәрү максатында нинди саралар үткәрә? Белүебезчә, республиканың бик күп районнарында Атайдар Советы эшләп килә. Улар был сараларда актив катнашамы? Кичә генә, мәсәлән, безнең ошо гаилә һәм хезмәт министрлыгы, безнең министр тарафыннан Иванова Ленар хакимнан бергә менә ошо очрашу узгардык. Бөтен республиканың бөтен Атайдар Советы итәкчеләре булды менә бу катнашуда. Һәм безнең киләсәк ошо планнарны карадык. Һәм бүгенге көндә ошо балаларны тәрбияләүдәге Атайдарның роле турында зур һөйләшү алып бардык без. Һәм гомумән Атайдар Советынан күп эшләр эшләнә дип әйткем килә мин. Гомумән инде менә Атайдар аллеяһы былтыр ошо көз вакытында без ултырттык агастар. Безнең Атайдарның урманы дигән Стартама калаһында бар. Һәм гомумән ошо Атайдарга багышланган урындар бик күп. Һәм шул вакытта безнең Атайдар улар бик әүдем катнашалар. Кайһы район Атайдары бик актив катнаша? Мин әйтеп китернем, Нефтекамск калаһының Атайдар Советы шул хатын бик әүдем эшләй. Бирск калаһының Атайдар Советы шулай бик эшләй әүдем. Өфө калаһының һәм гомумән һәр берен атап киткәндә һәр берен әйтеп китәргә мөмкин. Атай элек-электән гаиләле баш, уның һүз абруйы нык булган. Ләкин һуңгы елларда гаиләле Атай абруйы кәмү турында сан кагабыз түгелме? Бу нилектән шулай килеп сыга? Сез уйлыйсыз? Гомумән мин нилектән дип әйтермен, тормыш үзгәргән һайын нисектер Атайдарның роле югалыбрак киткән һымак булды. Хәзер инде мин уйлыйм, менә ошо һуңгы еллардагы дәүләт кимәленнән уларга шундай игътибар барлыкка килгән икән. Мин уйлыйм, уларның артыбан көсе артагына бара, уларның исеме артагына бара. Һәм мин уйлыйм, бында инде безнең җәмәгатьчелектең һәм ошо безнең оешмала катнашкан Атайдарның тагын да үзләренең абруйларын күтәрү буенча эшләгән эшләре менән без уларның лаеклы исемен тагын да күтәребез дигән ышаныста калдык. Эшләйһе эштәр байтак. Шулай. Кайһы бер Атайдар балаларын үз мисалында спортка ылыктыруды
күрһәтә. Кайһылары ижади яктан һәләтен асырга ярдәм итә. Бына мисал итеп килтерерлек атайдар бармы һәм без уларны өлгө итеп күрһәтә беләбезме? Әлбәттә. Менә безнең оешмала шундай абруйлы атайдар бар. Ошо безнең оешмаларга катнашкан атайдар арасыннан, мәсәлән, Рәсәйнең атказанган Башкортстандың халык артисты Рәмил Гайзуллин дә мин әйтеп китернем. Ул шундай әүдем битендә, уның 3 улы бар, һәм ул атай буларак улдарына үзенең музыкаль яктан да белемен биреп, гомумән тәҗрибәһен биреп, менә бүгенге көндә уның зур улдары шулай ук безнең эстрадала билдәле йырчы булып йөри. Артабан, мәсәлән, Совет районында безнең Мартыновтар гаиләһе бар, шунда Мартынов дигән безнең атай бар. Шулай ук ул бик нык спорт буенча шундай әүдем гаиләһе белән һәр вакытта спорт ярышларында катнашып, билдәле урыннар алып йөриләр. Менә шул гаиләне әйтеп китернем. Гомумән уларның саны бик күп. Ундай гаиләләрдең, ундай атайдардың булуы әлбәттә куанычлы. Традицион гаилә кыйммәтләрен популярлаштыру, пропагандалау яһәтенә нинди яңа проектлар өстендә эш алып барыла? Гомумән, менә без бит инде ошо безнең республикала был кимәлдә бик зур эшләр алып барыла, мин әйтеп китәм. Чөнки әсәйдәр юнәлеше буенча, атайдар юнәлеше буенча һәм без бергәләшеп менә ошо очрашулар узгарабыз, түңәрәк өстәлдәр узгарабыз һәм ошо бүгенге тормыштагы атайдарның һәм әсәйдәрнең ролен, уларның ысын урынын билдәләйбез. Һәм киләсәктә менә шундай форумдар узгарыласак дигән без үзебезгә план куябыз һәм гомумән безнең җәмәгатьчелек тарафынан ошо гаилә кыйммәтләрен һаклап калу буенча атайдарга ла, әсәйдәргә лә булган ошо кыйммәтләрне, ошо һөюне артабанда арттыру дигән үзебезгә бурыч тора. Атай гаиләнең терәге һәм таянысы. Атайлы бала аркалы дип әйтәбез бит инде. Атайлы бала үз көсенә ышанып үсә. Бына ошолардан сыгып, балаларды тәрбияләүдә нинди төп принципларга таянырга кирәк? Бигрәк тә ир-егетләрне тәрбияләүдә. Ир-егетләрне тәрбияләүдә без һәр вакытта әйтеп китәбез бит инде, улдар икән, мәсәлән, улар атаена карап үсә. Уның тәҗрибәһенә карай, уның ысын мәгънәсендә ошо җәмгыятьтәге уның урынына карай һәм үзенә булган иң матур ошо сифаттарны алырга тырыша бит инде. Һәм шул вакытта атай буларак гаиләһендә шундай, мин әйтмәйм, шундай искиткеч, шундай зур ниндидер катгый канундар булырга тиештер дип әйтмәйм. Әмма ләкин атай үзенең ролен дөрес файдалана икән һәм үзенең үсеп килгән буынга, улдарына дөрес тәрбия бирә икән, шуннан да кыйммәтлерәк юктыр дип уйлыйм. Шулай булгач, улар атайдан күрә, атайдан өйрәнә һәм киләсәктә лә атайларына охшарга тырышып, эшләргә тырыша. Бараһы ла бала сактан башлана, шулай Бала бит. сактан, Атай зур мисал булып торырга тиеш. Гомер буе. Республикала атайдар абруен күтәрү максатында саралар етерлек үтәме? Етерлек үтә. Әйтәйек, гаилә конкурстары, ниндидер спорт ярыштары, патриотик ярыштар, улар нимәһе менән әһәмиятле? Гомумән, менә һез әйтеп киттегез бит инде, патриотик ярыштар дип. Гомумән, безнең республикала ошо патриотик юнәлеш буенча бик зур эшләр алып барыла. Чөнки, мәсәлән, бездә бит инде төрле юнәлештәрдә, мәктәптәрдә, хәзер әйтеп китәйек, Шаймуратов класстары, шулай ук башка менә юнәлештә эшләүче шундай класстар барлыкка килә бит инде. Гомумән, улар бәләкәйдән, хатта балалар баксасыннан ук дип әйтергә була, ошо яшь сактарында улар ошо патриотик юнәлештә үзләренә булган игътибарды һәм уларга булдырылган ошо мөмкинчелек менән файдалана ала. Гомумән, менә бу җәһәттән безнең атайдар да аны дөрес аңлай, чөнки баланы патриотик рәвештә тәрбияләмәһәң, ул киләсәктә ул бит инде зурайып үскәс, ул үзенең илен һаклаучы, үзенең халкын һаклаучы, үзенең милләтен һаклаучы, гомумән ул бөтен җәмгыятьне һаклаучы кеше буларак формалашырга тиеш бит инде. Шулай булгач, мен атайларның монда роле бик зур дип әйтәм. Һез үзегез нинди атай, талапсан, уҫал дип әйтә алаһығыҙмы үҙегеҙ тураһында? Һеҙҙең эш графигығыҙға килгәндә лә балаларның тормошонда әүҙемлек күрһәтеп буламы? Әлбәттә, менә мин үҙем инде хәҙер 2 баланың атаһы, мин хәҙер олатаймын. Гомумән, шулай ук минең йәнем үҫеп килә. Шулай ук мин гомумән уҫал дип
әйтергә була, чөнки бәләкәй сактан әзрәк усаллык та кирәк, чөнки усаллыксыз ул булмай. Гомумән ул һәрбер нәмәлә тәртиптә, усаллыкта кирәктер дип уйлыйм мин. Һәрбер үтеп килгән буын менә ошо һәрбер теге талаптардан үзенә дөрес сифат ала һәм үзенә дөрес киләсәк юнәлештә билдәләй дип әйткем килә. Усаллык та кирәк шул вакытта, талапсанлык та кирәк. Шулай гомумән аның һөҗүмтәһе бик зур. Атайдарга нинди теләктәр әйтер инегез? Байрам уңаеннан нинди котлау һүзләре yetkерер инегез? Байрам уңае менән мин әйтеп китернем, иң беренче атайдарның бердәмлеген, гомумән мин әйтеп киттем бит, менә безнең ошо оешмалар бик атайдар хәзер әүдем катнашалар. Гомумән ошо юнәлештә һәр вакытта атайдың ролен бер вакытта онытырга кирәкмәй, оның бурысын да онытырга кирәкмәй, оның абруен да онытырга кирәкмәй. Үзеңнең мисалыңда үсеп килгән буынга, әгәр дә һин бирә алаһың икән ошо матур сифаттарды, артабанда менә ошо сифаттар үсеп килгән буын дәвам иттерергә тиеш дигән мин ышаныста калам һәм уларга ошо теләктәрне теләгем килә. Исән һау булһындар, үзебезнең илебезне дәүләтебезне һаклаһындар һәм киләсәктә үзләренең тәрбияһе менән безнең лаеклы, үзебезнең Рәсәй гражданнарын тәрбияләһеннәр дип әйткән килә. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Һезне дә байрам менән котлайбыз. Рәхмәт. Программабыз кунагы Республика Атайдар Совет рәисе Сентимер Баязитов менән атай абруй турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.